Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба кайбер темалар турында. 54-15 йорты ишек алды, безнең ишек алды программасы буенча яңартыла, ләкин бирдә яшәүчеләрнең проект буенча дәгъвалары бар. Бу ни белән бәйле? 1 июльдән Россиядә торак коммуналь хезмәтләр өчен күбрәк түли башлаячакбыз. Татарстанда бәяләр якынча ничә процентка артачак? 28 июньнән 29-на каршы төндә Ярчалыда газ шартлады. Бәхетсезлек очрагы ГЭС бистәсендәге йортта килеп чыга. Фатир хуҗасы 36 яшьлек Ират зыян күрә. Ул ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсенә китерелә. Ульяна Катасонова үзенең икенче тапкыр тууына бәйрәм итә. Аның машинасы да зыян күрмәгән. Ватылган тәрәзә рамнары аның автомобиленнан берничә сантиметрга гына төшә. Ул үз машинасын игътибар белән карый. Пыяла ватыклары да машина түбәсе өстендә генә була. Сверху, да, нормально, ничего страшного. Могло быть хуже, так как рамы совсем рядом лежат. Хорошо, что ночью никого не было. Страшно стало, когда прочитали в новостях, что взрыв был в соседнем подъезде. Вот, поэтому отделались с легким испугом. 4-5 йортының 8-нче подъездында яшәүчеләр дә җиңелчә курку белән генә котылулары турында белдерә. Валерий Бактин сүзләренчә, аның гаиләсенең күршесенең лоджия рамнары начар куелган булуына гына коткарып кала. Шартлау дулкыннары рамнарны аның фатирына түгел, урамга чыгарып ата. Выбило бы перегородку на лоджии, и тогда взрывная волна пошла бы в нашу комнату, где мы с женой спим. Все соседи почти выбежали на улицу, стояли возле подъезда, прибежали пожарники. Потом через час сказали, нам можно зайти домой. Произошел, сказали, взрыв. Я проснулся от сильного шума. Я думала, на верхнем этаже что-то упало. Думала, или шкаф упал большой, или думала, бомба на наш дом упала. Думаю, взрыв какой-то произошел. Бу газ шартлау була. 4 газ конфоркасының икесе генә ачык була. Якынча мәгълүматлар буенча 36 яшьлек ир исерек була. Үз-үзен үтәргә теләү версиясе дә карала. 1 ел элек Чаллының ковидтан әнисе үлә. Пострадавший доставлен в больницу скорой медицинской помощи в отделение реанимации с ожогами средней степени. Пациент в стабильном состоянии. Ему оказывается вся необходимая помощь. Ул бит һәм кулларны икенче дәрәҗә пешү җәрәхәтләре ала. Тикшерүчеләр фаҗиганың сәбәпләрен ачыклый. Газ җиһазына техник күзәтү январь аенда үткәрелгән. Барысы да нормада. Үлемгә китерү маддәсе буенча җинаять эше ачылган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 54-15 йорты ишек алды, безнең ишек алды программасы буенча яңартыла, ләкин бирдә яшәүчеләрнең проект буенча дәгъвалары бар. Толырак хәбәрчебез материалында. Төзелеш эшләре әле башланмаган, 54-15 йортында яшәүчеләр инде канәгатьсезлек белдерә. Иң беренче чиратта аларның балалар мәйданчыгы куркынычсызлыгы борчый. Бирдә тау атлангычлар бик якын урнашкан. Шуның аркасында бирдә балалар йыгыла һәм бәрелә. Яңа проект буенча мәйданчыкның барлык элементлары да үз урыннарда кала. Я была свидетелем случая, когда ребенок качался на качелях, не видел, что бежит сзади девочка. То есть, девочка довольно-таки уже, наверное, лет 7-8, взрослая, понимающая, но не рассчитала. И ей выбило зубы этими же самыми качелями. Бирдә яшәүчеләр балалар мәйданчыгының элементларынан да канәгать түгел. Хотелось бы просто как-то было, чтобы разграничение, допустим, первый двор для совсем малышей, второй там двор для детей постарше, и третий двор там совсем для подростков. Может быть, появятся какие-то тренажеры, где и взрослые смогут как-то заниматься. Ответы такие, скажем, чисто отписки. Говорят, что все будет делаться согласно проекту, а как мы уже поняли, что проект, к сожалению, сделан так очень быстро и не затрагивает интересы граждан. Проект йортта яшәүчеләр белән киңәшләштерелгән иде, дип аңлатылар безгә башкарма комитетта. Шуңа да карамастан шәһәр хакимияте чаллар белән тагын бер җыелыш үткәрергә әзер. Так, согласно проекту, будут установлены 7 детских элементов, а на территории спортивной площадки появятся новые ворота для мини-футбола и комплекс турников. Установка происходит согласно лимитам финансирования. Завтра для обсуждения возникших вопросов будет организована еще одна встреча жителей с проектировщиками и генеральным подрядчиком МУПАД. Бирдә яшәүчеләрне борчыган тагын бер мәсьәлә спорт мәйданчыгы. Чаллар аны резин катлам белән ябу өчен бетон белән каплауны сорый. Бу теманы да шәһәр хакимияте вәкилләре белән очрашуда караячаклар. Лилия Гатина, Арина Шамина, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Яршолыда тұрақ фондында капитал түзіклендіру бара, ремонт ішлері 44%-қа тамамланғаны бұл хақта Башқарма комитеті жетекшісі бірінші орынбасары Илья Зуев білдірді. Түзіклендіру ішлері толысынша қойшан тамамланыша, һәм шолылар өзгерішлеріні көріп қойшан сүйінешегі турында хызметтешібіз сөйлей. Хава шартлары әләні сүйіндірмей, шыңа оңайлы вақытта түзушілер вақытны бушқа уздырмашқа тырыша. 41-17 йұртында фасад түзіклендірілі түп ішлерінің бірісі диварларны жылыту. По технологии сначала делается ремонт межпанельных швов с восстановлением уровня под плоскость стены. Потом это герметизируется все, потом набивается утеплитель, потом наносится сетка, наносится декоративная штукатурка, и только уже потом идет покраска. Капиталь ремонт ясаларға тиешлі исемлеке 129 йұрт кірген тұрақ фондта башқарыла тұрған ішлер негізінде түбәні яңарту су білән тәмин етуінің инженерлік системаларын, лифтларын алыштыру, фасадларына ремонтлау. При ремонте фасадов проводятся работы по утеплению торцевых стен, что позволяет снизить потребление энергоресурсов в отопительный сезон. Особый акцент ставится на цветовое решение при покраске фасада. В результате новый парадный вид приобретают главные улицы и проспекты нашего города. Сезонлы эшләр 30 сентябрьгә кадәр тәмамланырга тиеш, башка эшләргә 1 декабрьгә кадәр вакыт бирелә. 1 октябрьгә кадәр исә барлык яңа лифтларда эшли башларга тиеш. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Юхиди таяқшығын футбол тубына алыштырдылар. Яршаллы Юхиди жиылмасы һәм Юхиди идарәсенең юл патруль хезмәте айрым батальонының 2-нче ротасы командалар арасында иптәшләрчә футбол матчы узды. Ярышлар Дәүләт автоинспекциясе көненә багышланган иде. Аны хезмәткәрләр 3 июльдә билгеләп үтәчәкләр. Толырак алдагы материалда. Здравствуйте, товарищи спортсмены! Юхиди хезмәткәрләре өчен иртәнге җыелу гадәттәгечә булмады. Традицион формалары урынына футболкалар һәм шортылар. Юллар урынына яшел газон. Автоинспекторлар иптәшләрчә футбол матчында катнашты. Аларның көндәшләре айрым юл патруль хезмәте батальонының 2-нче ротасы. Котлау сүзләре белән шоуның баш дәүләт автоинспекторы Ради Кадиков чыгыш ясады. В здоровом теле здоровый дух. Это не нами придумано. Мы эту фразу поддерживаем. Поэтому я вас поздравляю в первую очередь с наступающим профессиональным праздником. Сегодня, чтобы вы показали, на что вы способны, победить сильнейшие. Удачи, успехов, ни пуха, ни пера. Игра отлично сегодня получается. Играем, пока слабовато. Но будем сейчас подгонять. То есть будем курсировать, менять позиции. Занятия у нас проходят еженедельно, по средам, но в связи вот сейчас с такой погодой, маленько меняем иногда, конечно, бывает. Я думаю, судя по первому периоду, победа будет наша. 6-4 исәбе белән айрым юл патруль хезмәте батальонының 2-нче ротасы җиңде. Әмма җиңелүчеләр юк, чөнки һәр уенчы яхшы кәеф алды. Действительно достойная победа, но матч товарищеский, матч-реванш он состоится. Пусть это будет первый дебют, но именно товарищеская встреча наших команд. Спорт он всегда объединяет, как в работе, так и в жизни. Поэтому всех поздравляю с этим хорошим праздником. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО АП «Надежность» проводит неразрушающий контроль сварных соединений радиографическим, ультразвуковым, магнитным, капиллярным методами, а также испытание прочности бетона. Телефон 70 76 20. Диагностический центр ТАТ-клиник оказывает весь спектр услуг на магнитно-резонансном и компьютерном томографах. Набережные Челны, 78 03 03. Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ «Господдержка». Ставка 18% годовых. Выдаем займы с использованием средств материнского капитала. Набережные Челны, Новый город, 107.